Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Кайбер шәһәрдәшләр пенсияга өстәмә түләүләр алмабыз дип борчыла. 5000 сумны барлык пенсионерларда алырмы? 16 яшьлек чолы кызы ни өчен үлгән? Моның сәбәбе ябыктыра торган дарулардамы? Синоптиклар фаразлавынча, Чаллыда алдагы көннәрдә дә кар явачак. Юлчылар моңа әзерме? Хәбәрчебез белеп кайтты. Татфон банкның финанс хиссасы дәвам итә. Чаллыда бүгеннән эшмәкәрлеккә ярдәм йөзеннән кризиска каршы штаб яңадан эшли башлады. Аңа барлыгы 40-тан артык кеше мөрәҗәгать иткән. Сәүдә сәнәгать палатасында штабның беренче утырышынан безнең хәбәрчеләребез сөйли. Бүген кризиска каршы штабның утырышына эшмәкәр килде, барысында гызыры Татфон банкка кагыла. Мне бы хотелось знать вообще, чем эта история кончится. Я уж ребятам говорю, если я ящик водки утащу с магазина, мне года 3-4 дадут. Здесь обокрали меня на 5 миллионов, лично меня. А я знаю, кто на сотни миллионов подзалетел здесь. Что-то будет или не будет? Кто-то мне ответит? Сейчас выделен 1 миллиард рублей для предприятий, для юридических лиц, где можно получить деньги под 5%. Если вот такие еще кредиты нужны, здесь мы тоже можем помощь оказать через бизнес-инкубатор, это можно оформить. Хәзер банкның үзендә вакытлы администрация эшли, барлык документация тикшерелә. Кредиторларның таләпләрен үтәү өчен бирелгән 3 айлык мораторий 15 мартта төгәлләнә. Хәл катлаулы булса да, шәһәр җитәкчелеге нәтиҗә уңай булыр дип ышана. Многие юридические лица, которые получали кредиты, имели вклады в Татфонбанке, были клиентами Татфонбанка, они реализовывали проекты в городе. И мы заинтересованы, чтобы предприятия получили свои деньги обратно и очень рассчитываем на санацию банка. Интихбанкта да шулык хәл. Үз эшчәнлекләрен туктатырга мәҗбүр булган банк клиентларына ярдәм итү өчен президент кушуы буенча икътисад министрлыгы каршында эшче төркем төзелде. Банкта счетлары булган физик затларга, шәхси эшмәкәрләргә килгәндә 1 миллион 400 меңнән артмаган именият суммалары декабрь ахырыннан ук бирелә башлады. 2017 елның 9 январына кертемчеләрнең 75% үз акчасын кире алган. Уже более 98 тысяч вкладчиков Татфонбанка получили страховое возмещение по линии АСВ. Общая сумма составляет 35 миллиардов 767 миллионов рублей. Доля выплаченных сумм от общей суммы к выплате, но эта сумма была предварительная, да, она составляет уже 77,2%. Икътисад министрлыгының туры элемтәсенә эшмәкәрләр һаман да мөрәҗәгать итәләр. Кайнар телефоннар саны 2 мәртәбәгә артты. Гызырлар иртәнге сәгать 8-дән кичке сәгать 8-гә кадәр кабул ителә. Рим Әхмәтова, Константин Величко, яңалыклар. Кайбер шәһәрдәшләр пенсияга өстәмә түләүләр алмабыз дип борчыла. Исегезгә төшерәм, 5000 сум 2016 елның 2нче ярты еллыгында булырга тиешле индексацияны алмаштыра. Бу акчаларны барлык пенсионерларга да гыйнвар аенда алырга тиеш. Әмма кайберәүләр гыйнвар өчен пенсия алды, әмма аның күләме декабрь аендагы кебек. Пенсия фонды белгечләре борчылырга урыны юк ди. Бердәм түләүләрне алар айның 2нче яртысында алачак. Пенсияләрен 15 гыйнвардан соң алучылар исә 5000 сум акчаны да шуның белән бергә алачак. Бер кая барырга да, гариза язарга да кирәкми. Кроме почты, у нас еще пенсию пенсионеры получают через кредитные учреждения. Вот такой категории пенсионеров также единовременная выплата будет доставлена во второй половине января 2017 года. Но у нас через кредитные учреждения, как правило, получают 16 числа и 22. Моннан тыш февральдә эшләмәүче пенсионерларның акчасы 5,8%-га артачак. Әмма әлегә Чаллыда индексациягә документлар килмәгән. Эшләүчеләрнең пенсиясе исә 2019 елга кадәр артмаячак. Иртәгә Җәлил бистәсендә 16 яшьлек чаллы кызын җирлиләр. Исегезгә төшерәбез, кыз бала узган ял көннәрендә вафат булган иде. Аңа кадәр аның ябыктыра торган дарулар эчүе билгеле. Суд медицина тикшерүе әле төгәлләнмәгән. Табиблар да, техникум укытучылары да яшүсмернең үлеменә ябыктыра торган даруларның катнашы булуына ышанмый. Сейчас и в морге была, и возила ее, и в БТИ ее возили, справку. Мы же вся группа вчера, девочки-то хорошие же. Это было вообще шоковое состояние для нас. Вообще шоковое состояние. Кама автомеханика техникумы укытучылары 16 яшьлек Олесаның үлеменә ябыгырга теләүнең бер катнашы да юк дип ассызыклыйлар. Беренче курста укучы студентлар барысы да тиешенчә туклана, ашаудан баш тартучылар юк. Шул исәптән Олеса да ашханәгә даими йөргән. Ну откуда это взялось? Вот из всех главное с этого начала. Я вообще в шоке вот это. Откуда взялось вот худение?
Ну, может, это родители так сказали. Әмма Олесяның социаль челтәрдәге соңгы язмаларынан күренгәнчә, кыз билгеле бер вакыт аралыгында ябыгырга теләп махсус курслар узган, ниндидер дарулар эчкән. Кызның әнисе сүзләренә караганда, үләренә 2 атна кала яшүсмер әлеге даруларны кулланмаган. Нинди дарулар турында сүз бара, анысы билгесез. Белгечләр фикеренчә, әгәр ул препаратлар даруханәдән сатып алынса, кыз табиб күзәтү астында булса, бу дарулар берничек тә үлемгә китерә алмый. Ә менә табибтан башка гына үз белдеге белән эчкән очракта төрле хәл булырга мөмкин. В этом случае это просто как провокатор изменения состояния организма. Здесь, возможно, могут быть какие-то проблемы изначально в организме иметься, да, а это может провоцировать для, например, обострения хронического какого-то процесса. Кызның үлеменә нәрсә сәбәпче? Моны бары суд медицина тикшерүе генә билгели ала. Тикшерүчеләр сүзләренә караганда, нәтиҗәләр якынча 1 айдан соң гына билгеле булачак. Алеся үләр алдыннан 2 атна элек эчкән даруларны шулай ук тикшерәләр. Җинаять эше бары шуннан соң гына кузгатылачак. Райнур Агламетдинов, Кирилл Ерофеев, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Быел балалар катнашында беренче юл һәлакәте теркәлде. Кичә кичке 5-тә Халыклар дуслыгы проспектында җиңел машинада баручы 11 яшьлек баланы бәрдерә. Укучы светофорсыз җәяүле юлы аша чыга торган була. Малай төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр ала, хәзер ул Кама балалар медицина үзәгендә дәвалана, хәле яхшы. Машинада баручы туктамаган, юл билгесен дә бәрдертеп вакыйга урыныннан качкан. Кагыйдә бузучыны машина йөртү таныклыгыннан 15 көнгә ирегеннән мәхрүм итәргә яки мәҗбүри эшләргә җәлеп итәргә мөмкиннәр. Благодаря очевидцам была установлена марка автомобиля. В ходе оперативно-розыскных мероприятий данная автомашина была обнаружена на платной стоянке. Также был установлен водитель. Водителем оказался мужчина 1976 года рождения, на которого был составлен административный материал по части 2 статьи 12.27 Кодекса об административных правонарушениях. Бүген шәһәрдә янәдән кар яуды. Явым-төшем иртәгә дә дәвам итәчәк, синоптиклар шулай ди. Демәк, юлчыларга кул кушырып утырырга вакыты юк. Хәзер алар җирле юлларны чистарту белән мәшгуль. Бүген аларга ЮХУД инспекторлары һәм җирле үзидарә советы рәисләре кушылды. Светлана юлчыларны күрү белән машинасы янына чыккан. Аның автомобиле узган елдан бирле җирле юлда тора. Бу юлчылар өчен зур киртә. Мы почистили здесь уже где-то недели 2 назад. Вот снега навалило, за выходные, праздничные дни аккумулятор сел. Вот только вот сейчас довела. Ну, еще раньше не предупредили, только сегодня выставили вот эти борды. Машинаны башка транспорт чараларына комачауларлык итеп юлда калдырган өчен административ җәза каралган. Автомобиль хуҗасын 2000 сум штраф көтә. Машинаны исә штраф стоянкага алып китәләр. Шәһәрдәшләрне алдан кисәтү өчен махсус мәгълүмат такталары урнаштыралар. Жители города будут заранее об этом информироваться путем выставления информационных табличек, на которых будут указано время проведения работ. В целях исключения конфликтных ситуаций, обращаясь к автовладельцам с просьбой не оставлять транспортные средства на проезжей части, в целях исключения создания помех специальной техники. Хуҗасыз калдырылган машиналар юлчыларга чыннан да комачаулый. Махсус техника йөртүчеләргә кыйммәтле чит ил машиналары арасыннан узарга туры килә. За один проход таким образом полностью весь проспект с дублером подметается, чистится. Так должно быть. Но так мы сейчас не можем, потому что здесь не то что колонна, здесь легковая машина еле проходит. Юлчылар беренче чиратта карны борылышлардан һәм җәяүле юлларыннан чистартырга тырыша. Әмма ЮХИД инспекторлары билгеләвенчә, кар күп булган җәяүлеләр һәм машина йөртүчеләр бер-берсен күрми. Очень много пешеходных переходов сегодня имеют нарушения. В зоне пешеходных переходов при очистке снега образовались снежные гурты. И вследствие этого пешеходы выходят на проезжую часть внезапно, появляясь перед транспортным средством. Әгәр кар көртләре күз күременә комачаулы икән, автомобиль юллары предприятиесенең диспетчер хезмәтенә шалтыратырга яки халык контроле порталына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. 1 январьдан илдә берничә законга үзгәрешләр кертелде. Гадәттәгечә, ЮХУД өлкәсендә яңалыклар бар. 2017 елда үзгәрешләр имтихан тапшыручыларга электрон дәүләт хезмәтләреннән файдаланучыларга да кагылачак. Толырак хәбәрчебез дәвам итә. 2017 елдан интернет аша дәүләт хезмәтләреннән кулланучылар өчен 30% ташлама каралган. Мисал өчен чит ил паспортын рәсмиләштерү өчен хәзер 3500 сум түләргә кирәк. Әгәр бушны сайт аша башкарсаң 2850 сумга гына төшәчәк. Мондый ташламалар шәһәрдәшләрне компьютер алдында ешрак утырырга өйрәтер дип көтелә. Статистика буенча Чаллы халкы узган елда электрон хезмәтләрдән 5 миллион тапкыр кулланган. Плюсов много, конечно.
это хорошая идея, молодцы, что придумали. Но в сфере оплаты ЖКХ, потом записываемся к педиатру обычно. Но связь плохая, записаться к участковому очень сложно, потому что все время занято, ну там все забито. А вообще-то удобно. Другие платежи осуществляем, телефонные разные. Не знаю, это надо их просить. Я лучше схожу и уплачу. Ну, в основном пожилые жалуются. Бывает такой момент, то, что как бы краем слышала. А так вроде бы все говорят нормально. ЮХИД хезмәтләрен интернет аша түләсәң дә арзанрак булачак. Мисал өчен транспортны теркәү, таныклык алуга ташламалар каралган. Юл йөрү өлкәсендәге үзгәрешләргә аерым игътибар бирү кирәк. Хәзер иминиятләштерүче оешмалар ОСАГО полисларын электрон формада бирергә тиеш. Ә менә полисның бәясе кагыйдә бозулар санына бәйле. Шәһәрдәшләр бу яңалыкны уңай кабул итте. Ну, привилегии нужны, да. Ну, в принципе, вот, скажем так, у меня 50% скидки проходил по всем базам РСА. Прошлый год страховал машину, и все вот эти куда-то скидки делись. Начал искать и как бы не нашел. До РСА не дозвонишься, до горячей линии. Я, в принципе, поддерживаю, но единственное, я хотел бы еще бы внести изменения, чтобы бегал не пострадавший за страховкой, а виновник, чтобы бегал. И добивался, чтобы пострадавшему платить. Бердәм дәүләт имтиханын тапшыруда кертелгән үзгәрешләр күп кенә чыгарылыр сыйныф укучыларына ошамаячак, чөнки белемнәрнең тест өлешен төшереп калдырганнар. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолоның КамАЗ мастер командасы бір юлы 2 ралли рейдті узыша. Дакарда да, Африка якорейсында да безнең пилотлар лидерлар ишлегенә керәләр. Ралли марафоннарның 7-нче этабы турында тулырак хәбәрче безләрдән. Көчле яңгыр аркасында Дакарның 7-нче этабы кыскартылды. Әмма Дмитрий Сотников идарә иткән КамАЗ экипажы өчен ул уңышлы булды. Чаллы егетләре иң тизләре. Сотников мондый махсус участокта 2-нче тапкыр җиңә. Нәтиҗәдә ул хәзер узышларның лидеры голландиялы Жерар де Раядан гына калыша. 2 минут 11 секундка. Все были отдохнувшие и свежие, и нужно было выложиться от начала до конца. Впереди было 2 МАЗа, и я думаю, это немножко помогло. Был всегда ориентир. Можно было подбирать всегда траекторию, и в итоге мы, наверное, показали хорошую скорость, среднюю, и выложились на 100% весь такой недлинный участок. Гомуми исәп буенча 3-нче һәм 4-нче урыннарда КамАЗ мастер узышчылары Эдуард Николаев һәм Айрат Мәрдиев. Алар этапны карта буенча югалтуларсыз уздылар. Тик барыбер төп конкурентлардан калышалар. Ехали четко по курсу, как положено, нигде не сбивались, не останавливались. Но в итоге на финише выяснили, что, оказывается, была дорога справа. То есть не все ехали по бездорожью 10 километров. Был объезд. И по этому объезду у остальных наших соперников, да и наших тоже сокомандников, получилось быстрее. Планетаның төп ралли марафоны Дакарда 13 тапкыр җиңгән КамАЗ мастер автомобильләренең алдынгылыкта баруы конкурентларның һәм оештыручыларның кәефен кыра. Шуңа да алар техник регламентны үзгәртеп, безнең командага кыенлыклар тудырырга тырышалар. Бу турыда үз фикерен КамАЗның гендиректоры Сергей Кагогин да әйтте. Спорт ул дәрәҗә генә түгел, бизнеста. Без раллида җиңә алмый торган техника белән катнаша алмыйбыз. Шуңа күрә мин КамАЗ 1-2 елга ярышлардан баш тартып торыр дигән идем. Безгә вакыт кирәк. 13 литрлы яңа моторны ясау өчен ел ярым вакыт таләп ителә. Ә аны спорт өчен килү тагын өстәмә вакыт сорый. Булары киләчәктә эшләнер, ә хәзергә Дакар 2017 дәвам итә, һәм ул безнең өчен уңышлы. 7-нче этапны Россия этабы дип атарга була. Безнең спортчылар бер юлы 3 узыш категориясендә иң яхшы вакыт күрсәттеләр. Дмитрий Сотниковтан тыш махсус участокны Сергей Корякин квадроциклда һәм Татарстан вәкиле Рауль Маганов мотовездеходта иң тиз уздылар. В принципе, все шло гладко, были и дюны, и камни. Ну, обошлось без поломок, без проколов. То есть, в целом, мы довольно отлично, слаженно сработали и получили вот результат. Африка и Корея ралли марафонда ise 7-нче этапны Россиялар арасында иң яхшы узучы Андрей Каргинов экипажы. Тәгәрмәч тишелү һәм кым тозаклар аркасында безнекеләр ярты сәгатьтән артык вакыт югалттылар. Нәтиҗәдә Чаллы экипажы 3-нче булып килде. Гомуми исәптә Каргинов хәзер 5-нче урында. Африка и Кореясында тагын 5 югары тизлекле махсус ара кала. Алар Марокко, Мавритания һәм Сенегал җирләре аша үтә. Рим Әхмәтова, Константин Величко, яңалыклар. Бүгенге мин сезнең белән сау булашам, юлларда сак булыгыз.